Эфирда Татарстанның күньек күншығыш хабарлары студияда Резида Шамсуллина бүгінгі программада. Театр мәңгілік, Әлмәт Татар драма театры өзінің 80 еллығын белгілеп өтті. Юбилей сезонында томашашыларны нинди спектакльләр көтә. Туған яғында жерлік бошлығы, фронтта танк батальоны командиры, якташыбыз Рамил Бәдретдинов оборона министрлыгы белән контракт төзи һәм яз көне ватанны сакларга китә. Аны бу адымга нәрсә этәргән? Әлмәтнең үз тарихи календаре барлыкка килде. Китап битләрендә шәһәрнең күренекле шәхесләренең исемнәре мәңгеләштерелде. Бу тарих шәхси йорттан һәм зур булмаган иҗади кешеләр коллективыннан башлана. Сәнгатькә булган зур мәхәббәт аркасында Әлмәт драма театрына үсә. Быел ул үзенең 80 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Бик көттек. Газиз Саттаров буламыз. Аңладым. Сәхнәдә Әлмәт дәүләт драма театрының беренче спектакльләренең берсеннән өзек сәхнәләштерелде. Аны театр тарихының ничек башлануын искә төшерү өчен кабат тамашачыларга күрсәтергә булдылар. Оҗмакка кергәндә кинәнеп утыралар артистлар. Бигрәк тә артисткалар. Тамашачыларга театрның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге күрсәтелде. Һәр вакыт аралыгын актерлар эчтәлекле һәм зауыклы итеп тәкъдим иттеләр. Алып баручы ролендә Татарстанның ат казанган артисты Динар Хөснетдинов. Театр сәхнәсендә ул 14 ел һәм тормышын башкача күз алдына да китерә алмый. Театр минем өчен чыннан да менә туры мәгънәсендә ул минем тормышым, зур гаиләм. Ни өчен дигәндә, чөнки уянсам да мин театр турында уйлыйм. Көнем театр белән үтә, кич белән йоклаганда театр турында. Мин инде теге театрдан башка ниндидер башка уйлар, яшәешемне, тормышымны күз алдыма да китерә алмыйм. Экран ярдәмендә төрле еллардагы баш режиссерларны да күрсәттеләр. Аларның берсе Рөстәм Абдуллаев. Әлмәт драма театрында ул 10 елдан артык хезмәт итә. Бүген Оренбургта яши һәм эшли, әмма мондый мөһим юбилейга режиссер килмичә булдыра алмаган. В свое время 40-летие этого театра я тогда проводил, сейчас 40 лет. Үз вакытында мин 40 еллыкны үткәрдем, шуннан бирле 40 ел узды. Бу бик зур вакыт, ил үзгәрде, кешеләр һәм театр үзгәрде. Ул югалмаган, тора, бик яхшы эшли һәм 80 еллыгын зур казанышлар белән каршылады. Әлмәт драма театр Татарстан талантларын гына җәлеп итми, агымдагы елның март аеннан аның баш режиссеры Венгриядән Сәрдар Тахировский. Хорошо было бы эти мосты строить среди культур. Мәдәниятләр арасында күперләр төзү яхшы булыр иде. Хәзер дөньялар авыр һәм безне берләштерүче нәрсәдер табарга тырышабыз. Ничек без бер-беребезгә кушыла алабыз һәм бу хәзер башка вакытларга караганда мөһимрәк. Кичә бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Алда театраль гаиләне декабрьгә билгеләнгән эксперименталь иммерсион спектакль көтә. Туган яғында жерлік бошлығы, фронтта танк батальоны командиры якташыбыз Рамил Бәдретдинов оборона министрлыгы белән контракт төзи һәм яз көне ватанны сакларга китә. Безнең төшерү төркеме аның тормыш иптәше һәм хезмәттәшләре белән очрашты. Шул ук вакытта Луганск журналистлары подполковникның үзе белән аралаштылар. Потому что есть слово долг, есть профессия офицер. Это есть такая профессия, да, говорят, родину защищать. Подполковник танк батальоны командиры һәм якташыбыз Рамил Бәдретдинов Луганск журналистларына ни өчен махсус хәрби операция зонасына китүен шулай аңлатты. Профессиональ хәрби, Чечнядагы хәрби хәрәкәтләрдә катнашучы, батырлык ордены кавалеры тылда кала алмый һәм беренче көннәрдән үк фронтка китәргә тели. Когда вот эта специальная операция началась, специальная военная операция. Махсус хәрби операция башлангач, мин 22 һәм 23 елларда муниципаль берәмлек башлыгы буларак бөтен көчемне гуманитар ярдәм җыеп җибәрүгә булса да юнәлттем. Монда үзебезнең чакырылган егетләргә, аннары мобилизацияләнгән полклар китте, алар белән йөрдем. Мин теләгем басылыр дигән идем, басылмады. Шулай итеп мин хәрби хәрәкәтләрдә турыдан-туры катнашырга карар кылдым. Офицерга нык турырга һәм сугышчан рухын югалтмаска Әлмәттә өендә көтеп торучы тормыш иптәше ярдәм итә. Алар мәктәп эскәмиясеннән бергә. Парлы гомер үтүләренә киләсе елда 40 ел тулачак. Бу еллар эчендә Ландыш Бәдретдинова офицер хатыны булырга өйрәнгән, яратырга, аңларга һәм иң мөһиме бернигә карамыйча көтәргә. Когда он мне сказал, если хотя бы пара человек.
Мине аны ничек җибәрдең дип сорыйлар. Безнең алда җибәрергәме, юкмы дигән сорау тормады. Мин барам, мин анда кирәк диде. Ул миңа әгәр минем ярдәм белән бер-ике кеше исән кала алса да, мин анда булырга тиеш дигәч, мин инде башка сораулар бирмәдем. Ландыш ханымның хуҗалык буенча да сораулары юк. Чираттагы командировка алдыннан гаилә башлыгы тавыклар өчен азык әзерләп калдырган. Ир-ат кулы таләп ителгән һәр җирдә тәртип урнаштырган. Вы, как видите, он даже мне трубы проложил. Күрәсезме? Ул мин чиләкләр белән ташымыйча гына су сипсен өчен хәтта турбалар да салган. Кыскасы, ул барысында эшләп китте. Кайткач, бөтен яшелчә бакчасын казып чыгарды. Язга минем теплицамда, бакчам да әзер. Йортның ныклы хуҗасы Рамил Бәдретдинов эшендә дә шундый юк. Махсус хәрби операциягә кадәр ул Түбән Мактама шәһәр тибындагы бистәсе башлыгы вазифасын башкара. Хезмәттәшләре һәм авылдашлары аның җиңү белән кайтуын көтәләр. В этом кабинете работал наш Рамиль Акрамович. Менә шушы кабинетта безнең Рамиль Акрамович эшләде. Монда аның кайбер әйберләре дә өстәлдә калды. Башлык буларак ул искиткеч кеше иде, яхшы күңелле, ярдәмчел, вакытында таләпчән. Настоящий он друг. Чын дус ул, бу сүздән курыкмыйча әйтә алам, аның белән разведкага барырга була, ир-атлар әйтмешли. Дөресен әйткәндә, мин аны кире уйларга сорадым. Бу аның сайлавы, бу аның яшәү рәвеше, без аның белән хәрби эштә хезмәттәшләр. Ул мине чакыра, ләкин әле сәламәтлегем рөхсәт итми. Танклар шул ук без хезмәт иткәндәге. Киләсе сюжетыбызның геройы махсус хәрби операцияга 2022 елда беренчеләрдән булып киткән. Контракты тәмамлангач өенә кайта, әмма солдатларга ярдәм итүдән туктамый. Хәзер ул тылда хәрбиләрнең документларын рәсмиләштерүдән алып гуманитар йөк китерү мәсьәләләрен хәл итә. У нас ведутся несколько журналов, как электронных, для учета обратившихся. Виктор Шатрилов Ватаны саклаучылар фондының Татарстан филиалы социаль координаторы. Әлмәттә бердән-бер мондый оешма. Фонд социаль хезмәтләр һәм башкарма комитет белән тыгыз элемтәдә эшләп хәрбиләргә, аларның хатыннарына һәм әниләренә ярдәм итә. Сопровождаем различного направления. Төрле юнәлешләр буенча ярдәм күрсәтәбез. Кешеләрнең төрле ихтыяҗлары бар. Кайдадыр ниндидер документлар узмый, юридик сораулар була. Гади ярдәмнән һәм киңәштән алып юридик ярдәмгә кадәр. Фондка Виктор хәрби хәрәкәтләр ветераны документларын үзе рәсмиләштергәндә килгән, шулай итеп калган да. Ул 1 ел элек махсус хәрби операция зонасыннан кайта һәм фронтта нинди кыенлыклар белән очрашырга туры килгәнен яхшы белә. Шәхсән аңа тәҗрибәсе ярдәм итә, ул инде кайнар нокталарда булган. Безнең җиңүдә волонтерлар аерым роль уйный дип ышана Виктор Шатрилов. Нәкъ менә аларның саклагыч челтәрләре, окоп шәмнәре, җылы әйберләре хәрбиләрнең көн күрешен уңайлырак итә. Виктор Шатрилов алга таба да сугышчыларга һәм аларның туганнарына ярдәм итәргә ниятли. Фондтан ярдәм алу өчен Нур психологик ярдәм үзәгенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әлмәт табиблары Лениногорскида яшәүченең гомерен саклап калдылар. Ашыгыч ярдәм бригадасы җирле күп профильле хастаханәгә авыр хәлдәге 49 яшьлек хатын-кызны алып килә. Ул сул яктагы аяк-кулларының зәгыйфлегенә, сөйләменең бозылуына зарланган. Табиблар баш мие инфаркты диагнозы куялар. Операцияны тромбларны заманча ысул белән алуның яңа технологиясе ярдәмендә үткәрделәр. Операция өстәлендә үк пациентның хәрәкәт итү сәләте, сөйләме торгызылды. Түбән Мактамада асфальт-бетон җәю буенча төп эшләр төгәлләнде. Алда юл билгеләре кую, тукталышларны төзекләндерү һәм юл билгеләре төшерү. Хәзер шәһәр автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре юл буе зонасына кара туфрак сибәләр. Барлык эшләрне 10 ноябрьгә кадәр тәмамларга планлаштыралар. Әлмәтнең үз тарихи календаре барлыкка килде. Шул ук исемдәге китапны тәкъдир итү Нефтчеләр мәдәният сарайының Библия нефть креатив майданчыгында үтте. Китап битләрендә шәһәрнең күренекле шәхесләренең исемнәре мәңгеләштерелде. Әлмәтнең тарихи календаре китабын тәкъдир итүдә кунакларны музыка белән каршы алдылар. Тантаналы өлеш башланганчы шәһәр тарихы белән кәгазьдә генә түгел, туган якны өйрәнү музее күргәзмәсе ярдәмендә дә танышып булды.
Тарихи календарь конкрет елга бәйләнмәгән. Китап битләрендә Бөек Ватан сугышы ветераннары, күренекле табиблар, педагоглар, артистлар, төзүчеләр һәм башка һөнәр ияләренең исемнәре мәңгеләштерелде. Здесь были архивы. Биредә нигез итеп архивлар, Әлмәт энциклопедиясе һәм шәхси архивлар алынды. Материал җыелды, аннары аны эшкәрттеләр һәм берничә тапкыр тулысынча тикшерделәр. Авторлар китапны өлкән буынга да, яшь буынга да кызыклы булыр дип ышаналар. Календарь өстендә 2 ел эшләделәр, китап 5000 дәнә тираж белән бастырылды. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә төрки музыка кораллары яңгырады. Анда этник музыка мирасын популярлаштыру семинар фестивале узды. Чарада Татарстан Республикасының Көньяк-Көнчыгыш балалар музыка мәктәпләре җитәкчеләре һәм укытучылары, шулай ук иҗат коллективлары катнашты. Төп максат Идел буеның этник музыкасын өйрәнү өлкәсендәге уңышлар турында сөйләү. Балалар коллективлары үзләренең иҗатларын тәкъдим иттеләр. Баулы районында дистанцион мошенниклык очраклары ешайды. Агымдагы ел башыннан аферистлар тузагына 160-ка якын кеше эләккән. Мошенниклыкның популяр схемалары банкның куркынычсызлык хезмәтеннән, полиция яки прокуратурадан шалтыратулар, сәүдә майданчыкларында алдау, халык уйлап та тормыйча бөтен акчаларын билгесез затларга күчерә һәм хәтта кредитлар да ала. Гомумән алганда баулылар кырык-алдарларга 1 миллион сумнан артык акча күчергәннәр. Полиция хезмәткәрләре халык арасында мошенниклык фактларын кисәтү буенча даими рәвештә профилактик эш алып бара. Әмма статистика шатландырмый, социаль җинаятьләр саны 2 тапкырга арткан. Исегезгә төшерәбез, алдауда шикләнсәгез, бу хакта кичекмәстән хукук саклау органнарына 02 номеры буенча хәбәр итәргә кирәк. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.